Сәлем дуслар. Табигатьтә көз җитте бит инде. Менә көз тәмен инде була дигән вакытта, көз тәме менә безнең аңлавыбызда ул инде кабак бәлеше тәме дип әйтер идек. Әлбәттә, сезоны булгач инде зур бәлешкә без ул безнең дөгеле, җимешле бәлеш булачак. Сезоны булгач бу бәлешкә без салабыз кабак. Ул төрле вариантта пешерелергә мөмкин. Безнең бүгенге вариантта менә шушы кабаклы, җимешле, дөгеле һәм кортлы бәлеш булыр. Аның өчен менә без алдык камыр. Инде бу камырыбызны без ясадык. Әз генә әче камырның башына ясадык. Менә майлар салып, май, тәменчә туз, песок салып, шушылай камыр ясадык. Шушылай итеп без аны матур итеп җәйдек һәм хәзер бәлешебезне җыябыз. Хәзер менә без бәлешебезне җыя башлыйбыз дидек бит инде. Аның өчен менә без олылардан күргәнчә эшлибез әле. Менә шушылай табаның читенә тастымал урап куялар иде. Бу инде кирәк була камыр киселмәсенгә. Шушылай менә. Иң беренче безнең бәлешебезнең төбенә традиция буенча без менә шушы кызыл иремчекне кортны салабыз инде. Кем аны әйтә тура, кем әйтә кызыл иремчек, без әйтәбез аны корт. Җыеп чыктык, әзрәк кенә аңа песок сибеп җибәрәбез. Тәмле булсынга. Стаканнан артыграк дөге бүрттердем мин. Бу кабакны шулай ук без турап куйдык. Туз сибеп әз генә, аның суы саркысынга шулай алдан әзерләп куйдык. Салабыз аны. Салабыз моңар. Шулай ук безнең халкыбыз бик яратып куллана бит инде менә өрек җимеше безнең төрле сортлардан. Менә йөзем җимеше, кара җимеш. Күрәгә менә шулай итеп без аларны шулай салып җибәрәбез. Һәм булгатабыз. Әз генә песок салып җибәрәбез. Һәм әлбәттә безнең май эретелгән, бу инде сыер мае. Бәлешнең эченә май бик күп салына. Атланмай салабыз. Һәм без аны инде җыя башлыйбыз хәзер. Менә шулай. Дуслар, менә безнең бәлешебез әзер булды. Хәзер без аның менә шушылай капкачын ачабыз. Һәм майыбызны салабыз. Май инде әйткәнемчә бәлешкә бик мул салына.